إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Барлык мактауларыбыз бөтен галәмне юктан бар итеп тәрбия кылучы Аллаһ Раббыбызга булсын. Һәм йөрәкләребезнең түреннән чыккан салават шәрифләребез бөтен галәмгә рәхмәт итеп җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә, аның әһле бәйте, сахаба кирамнарына һәм аларга ияргә тырышкан барча булган мөэмин мөселман кардәшләребезгә дә булса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, бер вакытны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм Муаз ибн Җәбәл исемле сахабага әйтте. Я Муаз, валлаһи инни ла ухиббук. И Муаз, мин сине яратам, диде. Аллаһ ризалыгы өчен яратам, диде. Ла тәдәганна дубра кулли салати ан тәкул, Аллаһумма агинни аля зикрика ва шукрика ва хусна гыйбадатик. Намаз ахырында сәлам әйткәнче яки сәлам әйтеп бетергәч, әйт дип әйтәм, Я Раббым Аллаһ, ярдәм ит миңа сиңа зикер итергә, сиңа шөкер итергә һәм сыйфатлы рәвештә гыйбадәт кылырга ярдәмеңне бир дип дога кыл дип әйтә. Аллаһумма агинни аля зикрика ва шукрика ва хусна гыйбадәтик. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушында, шушы киңәшендә әйтә, шөкер итергә ярдәм ит дип әйтә. Зикерне аңлыйбыз, гыйбадәтне аңлыйбыз. Кеше күбрәк Аллаһка зикер итергә тиеш, Аллаһны искә алырга тиеш. Һәм сыйфатлы рәвештә, камил рәвештә гыйбадәткә омтылырга тиешле һәрбер кешедә. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям монда әйтә шөкер итүне дәген. Шөкер итергә дәген Аллаһтан ярдәм сора дип әйтә. Чөнки Аллаһка шөкер итү ул бик зур гыйбадәт. Бик зур гыйбадәт, хәтта кайбер галимнәр әйтә, ул кешенең тормышының яртысы булырга тиеш дип тәген әйтәләр. Кешенең яртысы ул Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Чөнки Аллаһның нигъмәтләре безгә һәр даим килеп тора. Һәр даим килеп тора. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля, әгәр дә минем нигъмәтләремгә шөкер итсәгез, мин сезгә аны арттырып бирәм, диде. Вә ләин шәкәртум ләазидәннәкум. Әгәр дә сез шөкер итсәгез, арттырырмын, диде. Галимнәр әйтәләр, һәрбер гамәл шөкер белән булса, Аллаһка рәхмәтле булса, ул кала. Әгәр дә ул гамәлдә, ул нигъмәттә шөкер булмаса, ул китә. Шуңа күрә мусульман кеше шушыңар игътибарлы булырга тиешле. Аллаһ Тәгалә безгә күп нигъмәтләр бирде. Кайбер кеше әйтә, шундый сүзләр ишеткән бар. Ягъни авыр яшәдем, яхшылык күрмәдем дип, шундый начар уйлар уйлаган кешеләр дә бар. Бу Аллаһ Тәгалә турында дөрес уйлау түгел. Аллаһ биргән нигъмәтләре турында дөрес уйлау түгел. Без пәйгамбәребезгә күз салыйк, хөрмәтле дин кардәшләрем. Гайша радияллаһу анха пәйгамбәребезнең хатыны пәйгамбәребезнең төнге намазлар укыганын күргәч, төннәр буе гыйбадәттә үткәргәнен күргәч, хәтта аяклары ярылып бетте. Пәйгамбәребезнең табан аслары ярылып бетте. Төне буе намаз укып торгач, Я Расулулла диде. И Аллаһның илчесе, Аллаһ Тәгалә бит инде сиңа кичерде диде. Алдагы һәм киләчәк кимчелекләрне кичерде. Ник син шулай итеп үзеңне газаплыйсың дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Афала акуну габдан шакура?" Мин Аллаһка шөкер итүчән бәндәләрдән булмыйммыни диде. Афала акуну габдан шакура? Аллаһка шөкер итүчәннәрдән булмыйм диде. Пәйгамбәребезгә карыйк. Пәйгамбәребезнең тормышына карыйк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әтисен күрмәде. Ул дөньяга әтисез килде. Әтисе ул вафат иде. Ягъни пәйгамбәребез дөньяга килгәндә әтисе үлгән иде инде. 6 яшендә әнисе үлде. 8 яшендә бабасы үлде. Ягъни пәйгамбәребез ятим үсте. Ягъни авыр тормыш кичерде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аннары гаилә корды. Яраткан хатыны үзе исән чагында үлде. Һәм җиде баласының алтысы үзе исән чагында үлде. Ягъни пәйгамбәребезнең җиде баласының алтысы үзе исән чагында вафат булды. Үзе күмде балаларын. Һәм пәйгамбәребез әйтә, "Әфәлә акуну габден шакура?" Мин Аллаһка шөкер итүчән булмыйммыни дип әйтә. Чөнки шөкер итү ул дөнья белән генә бәйле түгел. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә пәйгамбәрлек бирде. Аллаһ Тәгалә һидаят бирде, иман бирде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы иманга чакыручы булды, күрсәтүче булды. Ва иннәкә ләтәһди иля сиратын мустаким. Чынлыкта син кешеләрне туры юлга күрсәтәсең, туры юлдан алып барасың дип әйтте пәйгамбәребез турында. Син белми идең. Нәрсә ул иман, нәрсә ул китап? Ягъни Аллаһ субханаху ва тааля пәйгамбәребезгә шушы пәйгамбәрлек нигъмәтен биргәч, Аллаһ субханаху ва тааля Аны бөек дәрәҗәләргә күтәрде. Бөек дәрәҗәләргә күтәрде һәм шуңа пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, мин Аллаһка шөкер итүчән бәндәләрдән түгелмени дип әйтә. Шуңа күрә менә без намаз укучы, гыйбадәт кылучы мусульманнар. Аллаһ биргән нигъмәтләрне санап карыйк, җәмәгать. Аллаһ биргән нигъмәтләр бик күп. Коръәндә Аллаһ Тәгалә ике урында әйтә: "Ва ин та'удду ни'маталлаһи ла тухсуха". Әгәр дә сез Аллаһның биргән нигъмәтләрен саный башласагыз, санап бетерә алмассыз дип әйтә. Аллаһның нигъмәтләре кеше юк иде. Аллаһ Тәгалә безне бар итте. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин кешене бар иттем диде, тамчы судан бар иттем, һәм ишетүчән һәм күрүчән иттем диде. Без Аллаһның рәхмәте белән күрә алабыз, Аллаһның рәхмәте белән ишетә алабыз. Уйлый һәм фикерли алабыз. Болар барсы да Аллаһның рәхмәте. Сулый алабыз. Авырган кеше генә сәламәтлекнең кадерен белә, нинди зур нигъмәт икәнен аңлый. Шулай ук Аллаһ Тәгалә безне иман әһелләреннән итте. Безне намаз укучылардан кылды. Без Аллаһка сәҗдә кыла алабыз. Бу Аллаһның зур нигъмәте. Аллаһның зур нигъмәте. Шуңа күрә әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә бер нигъмәт биргән икән, аңа шөкерле булыйк. Аллаһ Тәгалә безгә гаилә корырга насыйп иткән икән, бу Аллаһның нигъмәте, аның кадерен белик, аны саклыйк, гаиләләребезне саклыйк, җәмәгать, Аллаһның нигъмәте гаиләле булу. Аллаһ Тәгалә сәламәтлек биргән икән, анын саклыйк. Аллаһ Тәгалә балалар биргән икән, шушы биргән нигъмәткә шөкер итик, аларны дөрес итеп тәрбияләргә тырышыйк, аларның хәер хөрмәтен күрер өчен. Алар өчен догада булыйк. Аллаһ Тәгалә безгә әти-әниләребезне исән-сау бүгенге көнгә хәтлек биргән икән, аларның хәер фатихасын алыйк. Аларны ризалатыйк. Ягъни Аллаһның рәхмәте белән әти-әни җәннәтнең ишекләре булып тора. Шуңа күрә Аллаһ биргән нигъмәтләр бик күп. Шулай ук Аллаһ субханаху ва тәгалә менә безгә дин иреге бирде. Ягъни динебездә дин тыелган иде. Хәзер әлхәмдүлилләһ мәчетләребез ачык. Мәдрәсәләребез эшли. Мәчетләребезгә килеп гамәл гыйбадәт кыла алабыз. Бу дагын Аллаһның зур нигъмәте. Шуңа күрә шунын дагын кадерен белик. Шунын дагын кадерен белик. Аллаһның биргән рәхмәт нигъмәтенә шөкер итик. Хөрмәтле дин кардәшләрем, һәр кеше уйланырга һәм фикерләргә тиешле. Ягъни безнең тормышыбызда адым саен Аллаһның рәхмәте, адым саен Аллаһның нигъмәте. Әгәр дә без шушы нигъмәтләрне аңлап, я Раббым, син бит миңа насыйп иттең. Я Раббым, син бит миңа шуны эшләргә насыйп иттең дип, Аллаһ биргән нигъмәтне аңлыйбыз икән, һәм әлхәмдүлилләһ дип Аллаһка мактау әйтәбез икән, һәм шушы биргән нигъмәтне дөрес итеп кулланабыз икән, менә шушы чын шөкер булачак. Барчаларыбызны Аллаһ Субханаху ва Тәгалә биргән нигъмәтләренә шөкер итүчән бәндәләрдән кылса иде, көферлек итүчеләрдән кылмаса иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил газыйм ва нафагани ва ияякум бима фихи минәл аяти ва зикрил хаким. Акулу ма тәсмәгун ва әстәгъфируллаһа ли ва лакум ва лисаирил муслимин фәстәгъфируху иннәһу гафурур рахим.